Var. İşleyen alar çabatanı düşünmeyece yatkanlar. Çabarlar. Нәрсә? Çabatanı düşünmeyece yataydı bizim en iyiydi. Baylar alar. Niçe disetine cirite. Onun öndürü var yüzüne. Apkaytıp su katırgan. Atlar bile at bile taşılar elde bile. Yatlar sıyırlarda bu garındık. Vay. Fatketin öndürdülerin bile. Ул шул менә даже чабатасын тишенмичә йоклый булган. Потому что китерәк тизрәк торып кырга китәргә эшкә. Теге эшләмәгән ул. Так яткан шунда ана бу тур кетүче, тур нече. Менә күрәсең ул бит кырын ятып, хәзер менә мужикларда хатын эшләгәнне ашап ичеп ята, аны күтәрәтеп чыгармыйча кайтсын уларны. Ашатып ятсын штули. Мужик апарга тиш дөньяны. Әйе. Семьяны. Әйе. Допустим, менә минем эш балам, ичтә мин Аллага шөкер бетерсен, булыштым, мин бетерсен, квартира ясадым, машина ясадым, малайга квартира ясадым. Ул һаман минем пенсияны алганны көтә. Часуйган. Пенсия алганны сине көтеп тора. Ул бит эшли, ул бит 50 yaşında мәйтәм пенсияга чыктым, 51 бит мәйтәм синләрсә мәйтәм акча. Менә түләмиләр эшләдем, түләмиләр. Тегендә түләмиләр. Бер уенда эшләсин мәйтәм. Мин мәйтәм ник yaşı balalar, siz işte balmayacak yerisiz metem. Yine yaşı balalar öyle bir koy işlerken cirge. Ne kolay yaşlılar metem. Tam siz işlemişsiniz. Tıkında ez bir tıkılay. Anarsın ezden de kırık olasız metem. Яхшы җиңел эш кешене буза, авыр эш кешене камилләштерә. Мин мәсәлән журналга чакырганнар, мин газетта эшләгән чакта, мин танылган журналист, алтын каләм, мин әйтәм, анда айына бер чыгарар журналны. Мен әйтәм, не кирәк ул, әйтәм, ялкауга өйрәнәм. Әле Казанда бер ханым, нидә трамвайда контролер сөйли. Ирем эшләми ди, малаем эшләми, эш юк ди. Мин эшләп торам, минем акчага яшиләр ди. Күрәсеңме, әйтәм бит мин сиңа, шуны әйтәм бит мин дә. Хатыннар, ул бит хатын кырсагын киереп белән, син өйдә ят, хатын эшләп ашатсын син. Синең малаең ул ни һөнәре юкмы әллә аның, ни специальность? Бар, мин бит аны бардым, 1 сәгатьтә ишек куя. Ну, специалистаның, мен бит аны даже 9-нчы класстан чыгуга мен аны 5-нче разряд слесарь ясады. Беләсеңме, кайттым директорга да әйтәм, 5-нче белән алыгыз. Мин начар булсам бит малайны 5 белән алмыйлар. Мин моннан кайтып кем анарга директорга команда биргән. Моннан анарсыз заводка кайтып 4-кә керттем, армия киткәнче. Армиядә теге офицерларга мөгезләр куеп бергән теге Алина Гурскида, моряк ул. Шуннан кайтты да мин китәм Голландиягә. 4-2 ел йөрде дә төрмәгә барып эләкте. Менә эшләгәндә шулай булды. Эшләмәсәң бузыласың. Бузыласың инде. Авыр эш бигрәк кирәк. Авыр эштә кеше ничектер ул бит инде яхшы якка үзгәрә. Бу нәрсә, бу үзебездән дә тора. Мин акча бирәм аны, тегеләр китәр, керешер. Ул эшләмичә рәнде дә ул хәзер, конечно, аның малае да менә шул институтта укыта, мин аны ул барып эләккән ушдагы. Мин аны укытып бирәм, битер акчаны бирәм. Тәэмин итеп торгансың син ага, аны аш утырса әзрәк эшләре ул хатта. Нинди эш булса да ул менә эшләре акча. Ватиманны үзебездән. Безнең иртәдән кичкә хәтле әти мәрхүм эшләтәдер. Клубка барсаң, иртә белән уятып, я пешәнгә бар. Оренбург өлкәсендә, Казакстан шигендә. Я мәсәлән, бәрәңге утарга бар. Я нәрсә, гел эшкә кушады. Көн буена эштә, кайтам каникулга, кайтам менә нигә отпуска. Ул мин бездә бит Татарстанда Оренбург өлкәсендә 2 сагать аерылып тора. Монда 8 булса, анда 10 сагать. Мин мәсәлән анда 9-да торам, мондагы 7. Ул әйтә, анда Татарстанда да шулай йоклыйсың икән төшкә хәтле ди менә мин. Анда 9, монда 7 имеш. Шулай. Ул бит инде менә мин заводта эшләдем. Литейный заводта, күзнис була. Әйе. Тузан, тавыш, төштә күзгенә күренә, йонгач кеше буласың. Ә мин бер көн ял итмәдем анда. Суббота воскресенье ял. Кая иң авыр эш бар, шунда сорадым мин. Обробкамы, кая, нинди обробка, бөтен заводны әйләнеп чыктым. Пошай кальцада да булдым мин. Миңа отгул кирәк. Анда 2 сыер, 12 баш сарык, каз, 30 баш анда, үрдәк, тавык, аларны бит әти, яни карт, аларны кем бар. Мин моннан кайтып аларга утын күлисең, 2 машина саламны печәнне күлисең, бетсә звониттеләр, менә бетте, мин отгул, мин бер тудындыга бер көн ял итмәдем мин. Менә шул калу авыл өчен. Менә алар килде,
Min de zavoddan gittim. Benim de iş kuttaları da iş kutta. Ничә ел дәврендә син авыр эштә заводта эшләдең? Neçə ay? 20 neçə ay? 25'ten. 70 yaş işleyen 35 milyon kodalar degen indi. 70 kat dışarıdım. Булар уйлаган, бу 150 яшькә хәтле заводта эшләрдә безне нәрсә проблема тудырыр дип шуңа күрә. 70 yaşta degen zavod. Ben bir çıkarmıyorlar. Ben içtim de yakıştırıp amonlar bile soğuştum. Сине җибәрмәделәр заводтан шул. Син шуңа. Амоннарны кыйнап ташлаган менә. Амон менә шушны зур гәүдәле булгандыр, синен тутып кыйнагансыңдыр. Порошка 100 gram, 120 kilogram dolar arasında tığını. Onda başlar var, şular arasında tığına yatarlar, kişini tutarlar. Bu binarda taşlar, şuna berem tutar. Ne var, şimdi çoğu buluyor. Dem nerede yatasız, kişine girdiniz. Zavuttan çıkan cirde kişi bitinde sanıklar var. Yani o poрошka. Tabii načelnikler şunda yatkan dişirmeden her sarılamlar. Onlar var da dostlar yani benim. Bu tabii neyimiz? Fabrikalar beni kudurdu. Ato beni kumilar ya itu. Sen de elbet beni buraya işlettiler. İşte bir derse bulmayın. Načelnik şikayette. Bir derse bulmayısın ama koala bakışlıyız işte. Parasam benim trudaya koyasım kullandı. Benim bit 20 milyon. Pensiyede. 33 ben vardım da. Ben bilsem şuluk günü aldım gittim. Ben pensiyoner yedim. Pensiyede ben nerse. Aldım da gitmeye. Ben orada 33 kur yazdırıp durayım mı? Ben uylamadım da ağlar bit. Bir nerse bulmuşsun ha. Başka bir nerse bulmuyor. Ben şahittirip. Bir nerse bulmuyor gelin. Ben şahide bulalım. Ладно, рәхмәт. Yarın senlik sağlık, sağ selamet bulunuz. Рәхмәт.